Ассаляму алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез Татарстан яңа ғасыр каналында татарлар тапшыруын қарайсыз. Бу атна дауымында студияда сезнең белән мин Инсаф Абдулла. Бүгінгі шығарылышта. Бүтін дүнияда бейік шағиры бізді іске алалар. Шонды шаралар Истанбулда да узды. Шушы вақытта язылған шигерлер, романлар, әсәрләр яшайып келді. Хазыр яши. Алла бирсе, киләчәкте дә яшаячак. Татар эшмәкәрләре татар авылларын үстерә. Мордовиядан безнең репортаж. Монда бер атта юк иде. Татындым бер аттан, тихагана бегем кисәкенгә, Аллага шөкер, 400 баш атыбыз. Ульяновск өлкәсендә милли көрәш бүлеге ачылды. Бүгенге турниргә 19-20 гә якын регионнан катнашалар. Красноярскидан Краснодарга хәдәр, Хабаровскига хәдәр. Шигърият сөйүчләр шагыйр Хәмид Хәлил белән Шираттагы әдәби очрашу уздырды. Минем шигърләрем халкым турында, иң беренче. Икенчесе туган ягым турында. Төмән өлкәсендәге Вакбалеш фольклор балалар ансамбле җитәкчеләре Ислам һәм Гөлнур Сафиннар белән очраштырырбыз. Биеп сәхнәдә йөреп, кеше арасында йөрсә, ул дөньяда, тормышта нык аягына, икенче сәхнәдә нык итеп би, мәхәт аягына нык баса. Апрель айы бейік шағиребіз Габдулла Тукайның туған айы, шиғриет айы. Ол бүтін дүния бойлап бәйрем ителеді сәк бір де ялғыш болмаз. Татарлар көпләп ғымыр етуші жерлерді хәйкәлләрі қойылған, урамлар аның есімін йөртә. Иң мөһиме, Габдулла Тукай халқыбыз күңелендә. Түркиядә узған күркәм шараларны күргәч, сіз мыңа тағын бір қат инанырсыз. Истанбулдан Илсур Нафиқов видео язмасы. Стамбул шәһәрендә яшәүче татар мөхите апрель айының соңгы көннәрен зарыгып көтә. Бу көннәрдә бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның туган көненә багышланган чаралар уза. Гадәттәгечә Татарстан Республикасы вәкаләтле вәкиллеге һәм Татарстан сәүдә йорт ярдәме белән оештырылган чара бүген төрки халыкларының мәдәни үзәгендә олыларны, яшьләрне һәм кичкенә сабыйларны да туплады. Чараның программасы кызыклы, шул ук вакытта эчтәлекле дә иде. Фәнни тарафтан Габдулла Тукай яшәешен һәм аның иҗадын хөрмәтле милләттәшебез Галимә Ләйсән Шахин бәяләп, аның актуаллегенә аерым тукталып калды. Тукай һәр вакыт актуаль, чөнки ул халыкчан. Менә аның шигырьләре халыкның нинди уй хисе, аның нинди кайгысымы, дәрдеме, нәрсә, нинди шатлыгымы бар, менә гел аннан ургылып чыккан аның шигырьләре. Ул гел халкы турында уйлаган. Һәм аның шигырьләрендә телгә китергән моментлар, аның ниндидер тәнкыйт иткән, ниндидер әйберләре, ул бит һәр вакыт халыкның тормышында, кешеләрнең тормышында бар. Нәкъ менә шуларны тәнкыйтләгән, ул гел алга өндәгән. Кем яктылыкка өндәгән. Мин үзем шулай күрәм. Ничек менә татар телен татарлыкны саклап калырга? Менә ул шәхси фикерегез. Шәхси фикерем, һәрбер кеше үзен бу мәсьәләдә җаваплы итеп тоярга тиеш. Идел Урал татар оешмасы рәисе Гөлтән ханым Ураллы Тукайның татар иҗтимагый эшчәнлегендә һәм гомумән татар теле үсешендәге ролен билгеләде. Габдулла Тукай, ул безнең зур шагыйрь. Татар халкының тарих буенча тормышында нәрсә булды? Барсыны да әйтеп куйды безгә. Шушы вакытта язылган шигырьләр, романнар, әсәрләр яшәеп килде. Хәзер яши. Алла бирсә, киләчәктә дә яшаячак. Без буны ышанабыз. Без үзебезне шу шигырьләрдә күрәбез. Нинди тарих сакланып килгән бездә. Бай тарих, бай культур, мәдәният. Аны алып, үзендә саклап, яхшы гына. Аны ничек әйтергә, аны ашарга кирәк. Бүтән партикулларгә ашап, аны үзебезне алып, аннан соң киләчәк буыннарга аны өйрәтергә кирәк. İşte şunu yasasınlar, telini unutmasınlar. Üylengende balalarına, tutkilesi bulunlarga balalarına öğretsinler. Bizni dilimiz, dinimiz saklayacak. Kültürümüz, medeniyetimiz saklayacak.
Biz yukka çıkma çıkarga layık halk tügül. Niçe yıllardır kildik. Hazır da bunda biz alabilse alda da bulacakız. Onun için tırışırga yaşlarga. İstanbul şəhərində yaşayışı Tatar yaşları üçün də bu şara qızıqlı həm mühim. Tuqay Tatar yaşlı xərəkətinin üzünçəlikli simvolu, bilgisi. Qısqa ğımır yaşasə də zor miras qaldırıb gitti dil ustası şağır tənqidçi Abdullah Tuqay. Yaş buğun da onun əhəmiyyətin bilə həm şuna kürə Tatarlarının istimagi tırmışında da aktiv qatnaşırğa tırışa. Mine Abdullah Tuqay'nın ingi yaratqan birer indi şiğirin var mısın? Elbette ituan tül ingi yaratqan şiğirin indi bu sayında bizim. İtuan tülü biz, ituan tül, imatur tül, etkem, enkemnin tülü. Dünyada kuf nerse bildim sin, tuğan tül arqalı. Ғадеттегішә шараға келген қунақларыны рәсми үліштен соң шәйләр һәм милли ризықлар көтіп қалды. Шулай тіріп көруігіше татар халқы өзінің мирасын, өзінің тарихын, тілін, әдебиетін ұнытмасқа тырыша. Хәмінде оны сақлап алдағы буынларға да жеткерірге. Міне шулай тіріп біз сізнің білен Стамбул шәхәріндегі Ғабдулла Туқайға бағышланған шарыны да күзәтіп алдық. Мақсус татарлар тапшыруы үшін Ильсур Нафиков, Касым Нурдинов, Стамбул шәхәрі, Түркия. Мордовия Республикасында 50 мыңға яқын милләттәшебез ғұмыр итә. Татар ауылларын сақлау, үстіру анда һәр вақыт үзәкте. 2017 елның сентябрь айында татар эшмәкәрләре клубын ұйыштырып җибәргәннәр. Аның каршында яшьләр берләшмәсе дә эшли. Инде аларның күп кенә изге гамәлләр кылу хакында без дә хәбәрдар. Ләйсәнә Садретдинова дәвам итәр. Томырылып чапкан атлар, туяк тавышлары һәр татар авылының бизәге дисәк дөрес булар. Менә Әксүн халкы аны яратып шулай ятый. Аксенова авылында атлар тавышы табигый. Күп җирләрдә онытылган биткән булса, бу авылда башка шарак. Бу сезнең нәселдән киләме? Ни өчен атлар? Безнеке элке при Советский Союз вакытында колхоз бар иде. Чапаева, анда председатель колхоза иде, ничек, Шубаев Шайдулла. Ол занимать ителді мында, ничек етерге, ездовой рысаклар ман. Біздегі мында ауылда бар иде кадр чисто кровный рысаклар 60 штука. Ондан соң илдә булган үзгәрешләр бу эшчәнлекне туктата. Тик татар егетләре югалып калмый. Аннан мин килдем 2001 елны. Мин татындым үземнән монда бер атта юк иде. Татындым бер аттан тихагана бегенге сәкенгә Аллага шөкер 400 баш атыбыз. Без хәзер бегенге сәкенгә стараемся аларны арттырырга күбрәк кенә 1000 башка хатим нитәбез телевиз арттырырга. Аткормышныбыз да бар, иткә дә бар. Рисакларыбыз да бар, яри торганнар, сабан туйларда уздырабыз, төрле тишкә йөриләр. Чабышкалар бар инде. Чабышкалар бар да. Рафик Фатхулов авылы өчен янып яши торган кеше. Эшмәкәр мәчет тә салдырган авыл халкына яхшы шартлар булдыру яклы. Безне кичәгә тәгә планировать савод яңа школ тезергә. После вот чегете чемпионата мира школда и детский садик ташандырып торалар. И халык ничек әйтергә, эшче минем үземнең хозяйствомда кадр бер 40 кеше эшлидер. Аллага шөкер. Үзем занимаюсь вот растениеводство и животноводство. Үземнең хозяйством организовался 2001 елны. Мин алдым как крестьянское фермерское хозяйство юлдаш эшләдек. Бүгенге сәкендә шалай ук по возможности авылга помогать итәбез. Вот ничек әйтергә, шау күперне эшләттердем, бу күперне эшләттердем, аэродромны политлар куйдым, ничек әйтергә, мәчет куелды 2007 елны, зарядлар эстен эшлим, юлларны ничек по силой, ничек әйтергә, возможности инде тырышабыз эшләргә, помогать авыл халкыбызга, үзебезгә, әбиләребезгә. Мордовия Республикасында татар эшмәкәрләре клубы ойышты. 40-ка якын эшмәкәр инде күп кенә чаралар да уздыра. Менә бүгенге чара нәкъ шуларның берсе. Бүген алар хоккей һәм футбол командаларын көрәшчеләрне зурлыйлар. Алар чемпионнар. Бу хакта җиткергән идек инде. Бүген исә без шул клубка кергән берничә эшмәкәрнең эшчәнлеге белән танышачакбыз. Безнең основной цель вот именно содействие развитию вот физкультурно-оздоровительные нәрсәләргә, допустим, вот благотворительные нәрсәләргә ярдәм бирәбез, әйтәбез, детский домларга анда. Мен дә үлген монда булам представитель Международной ассоциации исламского бизнеса под управлением Кабаева Марат Фазиховича в Москве. Ну, без мандавица как совместно с клубом,
татарских бизнесменов и клуб наш МАИП, Международная ассоциация исламского бизнеса, как раз мы занимаемся развитием культурных, спортивных мероприятий. Эйе куб ишлене, иң мөхиме ихластан. Лейсана Садриддинова, татарлар Аксенова аулы, Мордовия. Хөрмәтле тамашачылар, сез халкыбыз тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Алдагы минутларда. Ульяновск өлкәсендә милли көрәш бүлеге ачылды. Бүгенге турнирга 19-20-гә якын регионнан катнашалар. Красноярскидан Краснодарга кадәр, Хабаровскига кадәр. Шигърият сөйүчләр шагыйр Хәмид Хәлил белән Шираттагы әдәби очрашу уздырды. Минем шигырьләрем халкым турында, иң беренче. Икенчесе туган ягым турында. Түмән өлкәсендәге Вакбайлыш фольклор балалар ансамбле җитәкчеләре Ислам һәм Гөлнур Сафиннар белән очраштырырбыз. Биек сәхнәдә йөреп, кеше арасында йөрсә, ул дөньяда, тормышта нык аяк менә тормышта сәхнәдә нык итеп биек, мәхәтеп аягына нык баса. Ульяновск өлкәсенең спорт һәм физик культура министрлыгында татар милли көрәше бүлеге ачылды. Бу хакта Димитровград шәһәрендә татарча көрәш буенча бөтен Россия турнирын ачу тантанасында төбәк министры игълан итте. Ил күләм бәйгедә Россиянең 20-гә якын төбәгеннән 100-дән артык көрәшче бил алышты. 17-нче тапкыр уздырылучы татар көрәше турнирының кайбер мизгилләре һәм аның җиңүчеләре хакында безнең бу төбәктәге хәбәрчебез Рәмис Сафин бәян итәр. Заманында үзе дә байтак сабан туйларда катнашып, бик күп тапкырлар батыр калган Әсхәт Рәхимов телне һәм көрәшне саклау ул һәр татарның изге бурычы дип саный. Аллага шөкер, безнең татар милләте битми икән әле. Битми, чөнки милләтлегебез безнең шул көрәштән. Безнең телебездән милләтлегебез. Көрәшне саклап калдык икән, көрәшне саклап калыр өчен безгә президенттан берни дә укыс кирәкмәде. Саклап калдык. Бөтен Россия күләмендә соревнованиялар бара, әлхамдулилла. И телебезне дә саклап калыр өчен специальный указлар кирәкми безгә. Без һәрберебез үзебезнең семьябызда, үзебезнең гаиләбездә яхшы иттереп, шатырдаттырып татарча сөйләсәк, ну татарча мишәрсә без барбыз татарлар. Алла теләсә, безнең милләт югалмый. Моннан 17 ел элек Димитровград шәһәре күләмендә башланып киткән турнир, соңрак өлкә, аннан соң Идел буе төбәкләрен үз эченә алган булса, хәзер ул бөтен Россияне колачлады. Бүгенге турнирга 19-20-гә якын регионнан катнашалар. Красноярскидан Краснодарга кадәр, Хабаровскига кадәр. Димитровградта татар көрәше зур үсештә дисәк ялгыш булмас. Татарстанның һәм Ульян өлкәсенең атказанган физик культура хезмәткәре Фәнис Япаров җитәкчелегендә берсеннән-берсе оста көрәшчеләр әзерләү мәктәбе инде күптәннән эшли. Менә бүгенге тантанада да төбәкнең спорт министры Фәнистең шәкерте Рустан Абдулмановка Россиянең спорт мастеры дигән мактаулы исем бирелү турында Россия спорт министрының карарын игълан итте. Һәм Русланга күкрәк билгесе белән таныклык тапшырды. Национальный, как вот борьба кореш, она стоит у нас в особом плане, в календарном плане. У нас несколько, десятка-полтора соревнований. Мы проводим и сборы, мы, значит, финансируем выезды, участвуем в финансировании этого турнира. Я считаю, что, значит, у борьбы, конечно, большое будущее, потому что мы в школе по национальным видам спорта открыли отделение борьбы, конечно. Я думаю, что это кадровое обеспечение этого направления позволит в ближайшее время, ну, выйти на новый уровень. Хадринды отдел отстлар, ставкалар береды. Вот. Но проблемы тренерлар, конечно. Но, тем не менее, бзинды акрынляп табабыз, теге бушурын, буштырмай, шаракуры акрынляп бзаны тутырыга жиенабыз. Сүз дә юк, әти бабаларыбыздан калган чын татар көрәше елдан ел популярлаша бара. Төбәкләрдә ел саен һәр төрле бәйге турнирлар уздыруда әнә шул хакта сөйли. Безнең көрәш буенча турнирлар үтә Башкортстанда, Татарстанда. Шундый мондагы кебек Дмитриевградта кебек турнирлар үтә Сирәк регионда, менә Дмитриевград бар, Кемерово бар и Пермский край бар. Моннан 5 ел элек татар милли көрәшен Россия спорт министрлыгы милли спорт төрләре реестрына керткән иде. Бу чиратында милли көрәшне үстерүгә һәм төбәкләрдә турнирлар, һәр төрле бәйгеләр уздыруга яңа мөмкинлекләр ачты. Шуңа нигезләнеп 3-нче ел рәттән турнир уздыруга Ульян өлкәсе җитәкчелеге дә саллыгына матди ярдәм күрсәтә. Өлкәнең спорт һәм физкультура министры Владимир Лазеров белдергәнчә, министрлык өлкәнең татар көрәше федерациясе өчен быел бюджетта 250 000 сум акча каралган. Ләкин ни кызганыч, бу бар
барлык түбәкләрдә дә алай түгел икән. Оренбург хөкүмәтенен ярдәм юк, бирмиләр, безне как бы признавать итмиләр. Вот, шуның өчен без шул безнең үзебезнең федерация ярдәм итә инде и родителләре. Алардан зур булышлык көтеп булмый инде. Безнең основном дивәтендә дуслар, спонсорлар, шулар булсалар, менә бүтән һәр бер бу чит регионнарга чыгып, көрәш турнирында катнашу, бүтәнесе дә шушы дуслар хисабыннарында. Мөмкинлекләр булгач, шартлар тудырылгач, Димитровград шәһәре чын мәгънәсендә көрәш батырлары әзерли. Фәнистең тагын бер шәкерте Рөстәм Карипов бүген ярышта Россиянең спорт мастеры дигән исемне алу нормасын үтәде. Бер 7 яшьләрдән, 6 яшьләрдән шөгыльләнәм, Фәнис Абузабаров. Бер күргән идем көрәшкәнен, шулай влюбился в этот спорт и көрәшәм һаман. Ярыш нәтиҗәләренә килгәндә, командалар арасында беренчелек татарстанлыларга насыйп булды. 100 килограммлар арасында Ульянскидан Илфат Гыймадиевка тиңнәр табылмады. Батырларны бүләкләү тантанасында чыгыш ясап, өлкәнең спорт министры барлык көрәшчеләрен дә быел 1 июльдә Ульянскида узачак Сабан туена килеп, татар көрәшендә көч сынашырга чакырды. Ульянск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Халкыбызда эше барның җире бар диләр. Мәскәү китапханәләренең берсендә шағир Хәмид Хәлил белән узган очрашуга бу әйтем бик тә туры килә. Бик үзгә шара булды ул. Хәмид әфәнде шигырьләр дә яза, үз хуҗалыгында алып бара икән. Кишәгә килүчеләр җырлар, шигырьләр тыңлады, аның хуҗалыгында җитештерелгән ризыклардан да авыз иттеләр. Хәмид Хәлилнең иҗат кишәләре Мәскәүдә бик еш уза. Бу юлы чара 33-нче санлы Башкала китапханәсендә үтте. Шигырьләр язудан тыш Хәмид Хәлил, Пушкин, Блок, Лермонтов кебек авторларның танылган әсәрләрен татар теленә тәрҗемә итү белән дә шөгыльләнә. Төп максатым милләттәшләремә бөек рус шагыйрьләренең әсәрләрен татар телендә уку мөмкинлеген тудыру дию. Минем шигырьләрем халкым турында, иң беренче. Икенчесе туган ягым турында. Һәрбер бала үз туган ягыннан китсә сагынып яшиләр туган ягыны. Минем шигырьләрем шул шигырьләр. Дин турында минем шигырьләрем бар. Дингә язылган шигырьләрем. Ну, күп шигырьләр, это кошлар турында, табигать турында, күп шигырьләрем. Шагыйрьнең шигырьләре кигә дә ятып тора. Татарлар аның сүзләренә иҗат ителгән җырларны сабан туйларда, башка милли бәйрәмнәрдә яратып башкаралар. Хәмид Хәлил бик актив иҗади тормыш алып бара. Яңа шигыр җыентыкларын бастыра, тәкъдим итү кичәләрен үткәрә. Хәмид Хәлил баянда уйнавы белән дә дан тота. Гүлзә Ибраһимова һәм Хәмид Хәлил инде шактый вакыт бергә иҗат итәләр. Аның нәтиҗәсе барлы чыгышлар уртак дуслар. Минем тормышымда ул инде татар культурасы беренче урын ала. Чөнки мин кичкенә вакыттан ук җырлап үскән кеше. Мин сез бер комсомол туйларда узмады, бер сабан туйларда узмады, мин җырлап үскән кеше гомер буена. Менә шул минем теләкләрем кичкенә балаларга, безнең буыннарга татар телен мәсьәләләрне өйрәтергә кирәк. И татар халкым, бөек халык, чынлап яраттым сине, синең телең сандугачның сайры торган теле. И татар халкым, хезмәт сөйгән, тырыш, уңган да син. Хәмид Хәлил шигырь һәм көйләр язудан тыш үз хуҗалыгында тота. Икмәкне дә үзе пешерә, умартасы бар. Кыскасы тормыштан тәм һәм ям табып яши ул. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Вакбәлешне Төмән өлкәсе Янтык авылының мол өстәлләрендә генә түгел, ә сәхнә түрендә дә күрергә мөмкин. Әнә шундый исем белән чыгыш ясаучы балалар фольклор ансамблен Ислам һәм Гөлнур Сафиннар оештырган. Узган гасырның ахырында Сибиргә сабан туйга дип килгән Сафиннар биредә төпләнеп кала һәм бүгенгә кадәр татар милләтенә тугры булып яши. Репетиция килгәндә без тавышларын җылытабыз башта. Тавышларыбызны җылытабыз. Анасын җырлыйбыз, белгән җырларны. Менә безнең танышлар
Татарстан жырлар. Ниге яна йөрәгем? Уақ бәлеш ансамбле һәр көн хәрәкәттә, биредә тәртип, үз шөгылеңне ярату хөкем сөрә. Ислам һәм Гөлнур Сафиннар балалар белән үз методиклары буенча эшлиләр. Инде 22 ел. Әзерәк үзләрегезне дасабыз, анда кеше сезгә карый. Дәме? Ислам Сафин Қозан дәулет консерваториясын тәмамлаған. Әгілнур Сафин инде көп йыллар сәхнеде. Йонтық ауылына алар мұннан 22 йыл элек күшініп келәләр. Илдә эшсезлек иде, әсібір бізні бик жылы қабыл итті диялар. Вагай районына Сабантуйға келдік те Қозан артистары болып, һәм шуда бізні шушы ауылға ішкә шақырдылар. Менә шуннан бирле бізні мында шушы мәдәният йортында Шамил Абый Сайфуллович улахытта ішкә шақырды. Шушы мәдәният йортын тезіп шыққан ауылның халқы өчен инде һәм безнең шуңа безгә эшләргә дип тәкъдим итте. Сибирдәге мәдәни байлык аларны шок каттыра. Сафиннар җирле халыкның мирасын өйрәнәләр, сәхнәгә алып менәләр. Килгәч бик авыр иде безгә. Сибир колакка ятышлы бәрләре ятышлы түгел иде. Кишкә-кишкә шуларны алынып, фикренә кирип, киләрен тылнап, ки бит ул тилдә, тилдә кеше сөйләгәндә дә ул ки яңгыраган кебек. Менә Казанда йомшак телләр кебек. Монда тел ничектер катыракмы шунда колакка бере торган. Икеләрдә әзрәк турырак бара. Безнең кебек теге бурмалы-бурмалы түгел. Ну, барбар ничек булса да яшәдек, ирәндек. Ислам Сафин балаларны вокалға, уйын құралларында ойнарға үйрәте. Ә хатыны Гүлнур ханым хореография юнәлешендә эшли. Мин йөрәем бабалишкә, ул коллектив. Безнең коллективта 10 кеше. Без уйнайбыз, бейбез, җырлыйбыз. Мин уйнаем домрада и колокольчикта. Мне нравится домра. Үзләре үк рәссам, куючы, костюмнар тегүче дә. Бүген җирле бюджет бары тик бер генә хезмәткәргә билгеләнгән. Хезмәт хакы 9000 сум. Шуны икегә бүләбез инде, ди Сафиннар. Бүгенге көндә менә без 20 ел эшлибез менә бу дом культурада, әле җиңелрәк иде. Менә бу ел узганнан башлап, хәзер культураның материалны ягын сәфсе кимете бетерделәр. Уақ бәліш ансамбле аларының үшінші коллективлары түркімге оқушыларыны үшінші сыйныфтан баштап олалар. Мәктәпні тәмамлаған шыға қадар олар бірі дә шығылләнәләр. Мені үшінші класынан олсақ, олар білен шыға 7-8 ел барабыз. Конкурсларда қаташып, өзі бізді оларға қарап, ешәріп барабыз шылай. Ярый балдар белән эшли безәйм. Ә менә биеп сәхнәдә йөреп, кеше арасында йөрсә, ул дөньяда, тормышта нык аяк менә ничә сәхнәдә нык итеп би, мәхәтеп аягына нык баса. Менә безгә иң төп цель дип әйтәм, менә шушы. Карина Талипова катнаш гаиләдән. Сперва я, когда сюда пришла, я вообще не знала, что там поется, ничего. И мне с Исламовым Гульнуровым помогали мне переводить, учили меня. Алда еш артистларының урағысты Сабантуй фестивальләр башлана торған шыр. 2017 елда Уақ бәліш ансамбле Татарстанда да болырға әлгірген. Бір бақиға мені иден шеп кету. Әйінді мені Қазанға барып қайту. Алар әшінің ұлына бәрінің ғымырды, бәлкі қайбілеріне бір тәпірінде батырған бір бақиғадыр. Шуда барып кайттылар, көтмәгәндә икенче урын алдылар, көтмәгәндә. Быел җәй балалар тагын Казанга барырга хыялланалар, тырыша-тырыша әзерләнәләр. Уңышлар. Гөлия Садыйкова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле милләттәшләр, бүгенгесен үткәндәген җуйса, киләчәктән мәхрүм ул халык. Иртәгә тагын очрашырбыз. Сау булыгыз.